Qozondagi forum uzur ko'rgazmada. Munda yuzlagan stend, olar zamancha sport, innovatsiyalar, o'sish yo'llarini ko'rsata. Tubaklar sportdagi qozonışlari bilan o'rtoqlasha. Menga qadar bo'lgan ham alda kutgan o'ngishlar mening uchun narsa ishlarni ham nilar ishlarga kerak. Forumda javob izlaylarda. Qatnashuvchilarni salamlab Vladimir Putin bu voqeaning naqmla Tataristonda o'tuvini g'ajablanirga kerakmidi? Традиция проведения этого форума была заложена в 2009 году. Именно здесь, в Казани, в столице Татарстана, в республике, где любят спорт, уделяют приоритетное внимание развитию современной, самой передовой инфраструктуры. Строят не только уникальные стадионы и комплексы, но и доступные, удобные объекты для спортивных занятий на селе, в школах и вузах, во дворах. Forum barışında ilin 13 tübeginde 16 sport sarayın kullanışqa tapşırdılar. Şişne, Udmurtiya, Yaroslavl ülkesi, Krasnoyarsk krayı hem başkalar telekuperaşı elimtede. Tantanana video elimteşe Rossiya hükümeti reisi orunbasarı Dmitriy Chernyshenko aşa. Bugün açılgan borliq obyektlar ilde sport tarmağının o'sishda bo'luvina ochiq misal. Rossiya hukumati sport komplekslarini bulduru uchun olg'a tabada davom etishak. Shul hisobdan kichkinaroq punktlarda da yil oxirina qadar ilde tog'an 70 sport qurilmasi qo'llanishga topshirilacak. Bugün açılgan obyektlar demografiya ilkulen proyekti boyunca tüzüle. Tataristanda bir yo'la 2 obyekt safqa kiritildi. Kukmarada universal sport zali, Qozonda fizkultura salomatlantiruv kompleksi. За все это время работы программы в Татарстане появилось 12 объектов. Мы благодарим федеральное правительство за поддержку и надеемся, что эта программа будет дальше продолжена. Bugün açılgan kurulmalarda 5000'den artık yaşüsmür şug'ullana olacak. Rossiya xalqining 70% doimiy ravishda sport bilan shug'ullanirga tiyиш. Bu 2030-yilga qo'yilgan bo'lish. Вопросы, связанные с подготовкой кадров. Кадрлар әзерләү балалар һәм яшүсмерләр арасында масса күләм профессиональ спортны үстерү, олимпия хәрәкәтен җәелдерү. Буларның барысы хакында пленар утырышта сөйләшәчәкбез. Сессия түгәрәк үстәлләр барышында фикер алышабыз. Илдә спортны үстерү белән беррәттән Россия бу форумда халыкара мәсьәләләрне дә күтәрә. На форуме там очень много... Forumda xalqaro masalalar ko'p, biz ularni federatsiya yetakchilari bilan hal etamiz. Doping masalalari, yarışlarning formati o'zgaruvi, sportning yangi turlarini o'stiruv. Bu masalada xalqaro olimpiadalarning bo'luvi muhim. Соңғы 5 yılda Rossiya 200 xalqaro sport çarası uzdurgan. Kelesi 3 yılda tag'in 50 zo'r bәйге көтелә. 2023 yılda Qozonda узачак махсус олимпиада үзенчәлекле булачак. Анда ярышларның илдә үткәрелгәне юк иде әле. Qozon гомумән үзен спорт башкаласы буларак танытырга өлгерде инде. Благодаря развитой спортивной инфраструктуре с современным технологическим оборудованием в республике созданы комфортные условия как для спортсменов, так и для любителей и болельщиков. Кунаклар Татарстанда спортка булган мөнәсәбәтне аерым билгеләп үтә. Я в восторге. Мин сокланам, пандемия сәбәпле Татарстанга сирәк килә башладым. Әмма республика илнең спорт буенча иң алдынгы төбәге дип ышанып әйтә алам. Яхшы инфраструктура да булдырылган. Qozonda sportni yaratалар, bizga salomat буын кирәк икәнен аңлыйлар. Qozon булдыра, үрнәк күрсәтә, ничек физкультура һәм спортны үстерү кирәклеген. Спортны үстерү өчен медиа технологияләрнең дә әһәмиятен билгеләп үтәләр. Медиа составляющая в спорте... Медиа чараларын кулланмыйча стадионнарга күбрәк кешене җәлеп итеп булмаячак. Моны аңлыйлар, җиһазландыруга игътибар арта. Форум 3 көн барачак, иртәгә танылган спортчылардан мастер-класслар көне. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.